Hayırlı kеш исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда агым тапшыруы. Студияда Гөлнара Сиддикова. Арча муниципаль район башлыгы Алмаз Әмин улы Нәзиров 2013 елга нәтиҗә ясап, районыбызның мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре белән аралашты. Әңгәмәне сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Hayırlı gün, muhterem massakülem мәгълүмат чаралары хезмәткәрләре, biz бүген бирегә пресс-конференцияга җыйналдык. Сез район тормышында үзегезне кызыксындырган сорауларны бирә аласыз. Мин белгәнемчә сезгә җавап бирергә тырышырмын. Башладык. Мин инде гомуми сораулардан башлап җибәрәсем килә сорауларның беренчесен. Менә узган ел, безнең узып баручы ел 2013 ел нинди истәлекле вакыйгаларга һәм дә инде әһәмиятле вакыйгаларга бай булды. Санап китсәгез, аннан соң инде без аерым җитди темаларга тукталыр идек. Шуннан да 13 ел булуга карамастан, гадәттә 13 елны бит инде ничектер безнең халкыбыз аңа шикләнебрәк карый. Шулай булуга да карамастан, районыбыз халкы, районыбыз тулы канлы хезмәттә булды. Бик күп эшләр башкарылды. Инде авыл хуҗалыгы районы буларак сорау алайык бирелмәсә дә, мин сезне авыл хуҗалыгы мәсьәләләре буенча да таныштырып китәм. Шуннан да республикада Арча районы үзенең шәчүлек җирләре белән иң зур район. Безнең 127 мең гектар шәчүлек җиребез бар. Әйе, белгәнегезчә, менә 2010 елдан башлап авыл хуҗалыгында шактый гына кыенлыклар күрәбез инде без. Аның әле закымы дип әйтәбез. Һаман да сизелә. 13 елга килгәндә менә бу яңгырларның вакытында яумавы, бигрәк тә май аенда, вегетация чорында, инде ашлык формалашкан вакытта яңгырларның булмавы, бу инде иген культураларын шактый гына ким алуга тәэсир ясады. Без барлыгы 95 мең тонна икмәк җитештердек узган ел. Бу инде башка еллар белән чагыштырганда әйтергә кирәк, 2,5 тапкырга ким. Без уңай елларны, һава шартлары уңай килгән елларны безнең 250 мең тоннага җитәдер ел, гектарыннан 40-45. Узган ел инде без менә шул 15 центнердан арттыра алмадык. Терлекчелек буенча да шактый гына әйтергә кирәк, biz уртача күрсәткечләр белән барабыз. Шактый гына продукция кимеде. Бу инде безнең шул 10 елның тәэсире, бу инде сыерларның вакытында бузаулар ала алмау белән дә бәйле. Аннан соң кайбер хуҗалыкларга инде финансовый оздоровление дип әйтәбез. Шул процедура кирү белән дә бәйле. Менә бөтенесен кушкач, нәтиҗәләргә килгәндә, нәтиҗәләрнең кимүенә китерде. Дөрес, бу кимү күп түгел. Безнең башка елга караганда ул 15% кимеде. Без инде аны 14 елда бу күрсәткечләрне башка еллар белән тигезләргә дигән планда торабыз. Инде тулы җитәрлек күләмдә безнең шәчүлек орлык материалларыбыз бар.
Хуҗалыкларда кадрлар җитәрлек. Менә хәзерге вакытта ашламалар туплау белән шөгыльләнәбез. Хәзер ел ахыры, ел башы ашламалар ул хәтле кыйммәт түгел. Ул инде белгәнегезчә март-апрель айларында аларның бәясе шактыйга артачак. Хәзер хуҗалыкларга без әйтәбез инде банклардан кредит алып, ашламалар туплап кую чарасын күрегез. Механизатор кадрларны укытып бер кат өйрәтергә кирәк, яңадан исләренә төшерергә кирәк. Техника ремонты. Менә авыл хуҗалыгында шундый эшләр башкарыла. Язгы чәчүгә. Һәм дә инде бүгенге төп юнәлеш терлекчелектә, терлекләрдән мул продукция алу. Булай хуҗалыкларда азык запасы җитәрлек. Элекке вамин хуҗалыкларында шактый гына кыенлыклар бар. Әмма ләкин терлекләрне алып чыгарга мөмкинлек бар. Бу инде мин алып чыгу мөмкинлеген әйтәм. Нигә үлән чыкканчы? Май аена хәтле. Булай ышанычлы адымнар белән алга барабыз. Районның потенциалы бик зур. Курка торган, борчыла торган урын юк. Бары тик тырыш хезмәт кенә куярга кирәк. Әһәмиятле вакыйгалар дип әйттегез. Әйе, белгәнегезчә, менә районыбыз базасында безнең бит инде мәгариф работникларының, хезмәткәрләренең август конференциясе булды. Бик күп секцияләр эшләде. Бу конференциягә хәтле дә 5 көн алдан, конференциядан соң да күп районнардан килеп, районның мәгариф өлкәсендә ирешелгән уңышлыклары белән танышып киттеләр. Аннан инде белгәнегезчә, менә бу фатирлар төзелеше дә мин бик әһәмиятле вакыйга дип саныйм. 154 фатир без файдалануга тапшырдык 2013 елда. Аннан соң 2 мәдәният йорты. Белгәнегезчә, Симитбаш һәм Сикеркән авылларында. Аннан соң фельдшерский, акушерский пунктлар төзеп тапшырдык 2-не. 10-ны төзекләндердек. Юллар төзелеше, районыбызда юллар төзелеше буенча проблема бар. Әле 43 авылга юл кирмәгән иде. Менә быел яңадан 5-сенә керттек. Бу инде югары Курса, Түбән Курса, Урта Курса авыллары кирә һәм дә Пишмәнтау и Көтүк авыллары. Яңадан менә безнең 38ләп авылга әле асфальт юл түшисе бар. Районыбызда асфальт салырга бөтен мөмкинлек бар. Заманча җиһазландырылган безнең асфальт заводы эшли. Машиналары, механизмнары заманча чит илдән кайтарылган. Бер нинди дә авырлык юк, әмма ләкин менә шу акча, финанс җитмәү бу эштә тоткарлык китереп тудыра. Район моны үз көче белән алып бара алмый. Бу бюджетта салынмаган. Минфин моны расламый. Без теләсәк тә, кертсәк тә. Бу бары тик республика һәм федераль программалар нигезендә генә алып барыла. Сулар мәсьәләсендә дә әйтеп китик инде, әһәмиятле вакыйга. Су яшәү чыганагы дибез. Менә 2 ел рәттән инде Чистая вода дигән республика программасы бар. Районга 10 миллион сум акча бүлеп бирелә. Без аны 12 елда Курса зонасында бу акчаны тоттык. Һәм инде быелгысы елда менә Арча шәһәренең көньяк өлешендә, Айван авылларында анда су проблемасын хәл итү мәсьәләсендә бу акча сарыф ителде. Газлаштыру буенча районда проблема юк, но йортлар күп төзелү сәбәпле бу эш һаманда дәвам итә, яңа урамнар барлыкка килә. Менә шулар ел сайын инде газлаштырыла. Аннан соң иң мөһим әйбер районыбызда һәрбер фатирда индивидуаль ягу приборы куелды. Менә двухконтурный котел дип әйтәбез бит. Бу районда бу программа тулысы белән төгәлләнде. Хәзер һәрбер кеше теләгән вакытта үзенең газ пишен кабыз ала, теләгән вакытта сүндерә ала, нинди температура кирәк, кайнар су кирәкме, салкын су кирәкме, менә бу проблема да хәл ителде. Инде сүз уңаенда шуны әйтергә кирәк, менә Арчаның үзендә юллар мәсьәләсенә кирәйләнеп кайтыйк әле, иң бурчыган мәсьәлә шул бит инде. 145 километр юл бар безнең. Шуның бары тик 45 километр гына асфальт түшәлгән юл исәпләнә Арча шәһәре ичендә.
Калганнары я аның щебенка, я грунт юллары, балчыклы юллар гына. Менә моның буенча да бик күп эшләр башкарырга кирәк. Арча шәһәре бик нык үсә. Әйткәнемчә, урамнары зурая, күбәя, озыная, акча моның өчен каралмаган. Без һәр вакытта да бу мәсьәләдә менә үзебезнең президентыбызга мөрәҗәгать итәбез. Быел аның буенча 10 миллион сум акча бүленеп бирелде. Һәм белгәнегезчә инде бу акча Арчаның үзәк урамнарына нигездә сарыф ителде. Бу процесс дәвам итә. Хөрмәтле Алмазович, хәзерге вакытта районда социаль өлкәнең торышы ничегрәк? Сез ничек бәялисез? Мәдәният, мәгариф, яшьләр сәясәте, спорт өлкәсендә нәрсәләр планлаштырыла алдагы елларда? Һәм барыбызны да борчыган тагын бер сорау, ул балалар бакчасы мәсьәләсе. Ул мәсьәлә безнең районда да кискен тора иде. Ул юнәлештә нәрсәләр эшләнә? Республикабызда белгәнегезчә социаль мәсьәләләргә бик зур игътибар бирелә. Ул мәктәпләр төзелеше һәм төзекләндерү дисеңме? Фатирлар төзекләндерү дисеңме? Күп катлы, күп этажлы фатирларны төзекләндерү дисеңме? Спорт майданчыклары, спорт корылмалары төзү дисеңме? Балалар бакчалары дисеңме? Һәм башкалар бик күп программалар эшли. Бүгенге көндә республика буенча 24 программа эшли. Һәм шул программаның без барысында да катнашабыз. Бәхеткә, безнең бәхеткә. Инде төгеләрәк цифрларга килсәк, менә күп катлы йортларны төзекләндерү мәсьәләсендә районыбызда 100дән артык күп катлы йорт бар. 85нче елга хәтле төзелгәннәре шуның 80. Шуның бүгенге көндә 70-е инде төзекләндерелде. Инде үзегез күреп йөрисез, алар таушалган, искергән, ямсызланган, төссезләнгән иде. Менә районыбыз халкының бәхете дип әйтергә кирәк инде. Җитәкчелекнең, Россия җитәкчелегенең, республика җитәкчелегенең кайгыртуы нәтиҗәсендә бу әйбер инде ахырына якынлашып килә. 85нче елга хәтле төзелгән йортларны без төзекләндерүне быелгысы елда төгәлләячәкбез. Быел без 6 йортны төзекләндерәчәкбез. Фатирлар төзелеше буенча әйтеп киттем. Программа эшли, социаль ипотека программасы һәм авыл җирендәге белгечләрне, хезмәткәрләрне фатирлар белән тәэмин итү буенча дөрес чиратта кеше бик күп. Быел 18 кешегә дәүләт ярдәм итә алды. 18 кеше авыл җирендә яңа йортларга күчтеләр. Чиратта 180 артык гаилә тора. Менә бу мәсьәләдә дәүләтебез игътибарын арттырса әйбәт булыр иде дигән теләктә каласы килә. Инде мәктәпләр ремонты буенча безнең инде бу мәктәпләр ремонты күптән башланып киткән иде районда. Соңгы елларда президентыбыз махсус программа кабул итте. Һәм менә инде 3нче ел шушы программа эшли. Быел районыбызда 3 мәктәп төзекләндерелде, 2нче елга 4 мәктәп төзекләндереләчәк. Бу бик уңайлы, бик вакытлы, бик кирәк программа. Инде менә яшьләрне бик борчыган мәсьәлә балалар бакчасы. Районда иң беренчеләрдән булып республикада без гаилә балалар бакчалары ачып җибәрдек. Хәзер безнең үрнәктә калган районнарда эшкә тотындылар. Бу бик отышлы, бик җайлы. Кайсы авылда балалар бакчасы ачарга мөмкинлек юк. Әгәр дә шартларына туры килгән мөмкинлек бар икән, без кирәк булган авылда гаилә балалар бакчасы ача алабыз. Хөкүмәт бу мәсьәләне рөхсәт итә шишәргә. Менә без 2013 ел, 2012 елда 140 урынлы балалар бакчасы файдалануга тапшырдык. Үзебезнең шәһәребезнең бу инде Восточный бистәсендә. Бүгенге көндә безнең фундаменты салынган
40 балага исәпләнгән корылма төзелеш эшләре башкарылып ята. Biz инде моның акчасын Мәскәүдән килер дип көтәбез. Федераль программа буенча бара бу, Мәгариф министрлыгы аша. Һәм дә районыбызда, шәһәребездә булай авылларда чират юк балалар бакчасына. Булса инде, әгәр дә чират килеп туа икән әйткәнемчә, гаилә балалар бакчалары ачалар. Инде шәһәребездә чират хасил булган иде. Менә шушы 12нче елда төзелгән балалар бакчасы моны өлешчә хәл итте. Һәм дә менә 40 урынга эшләп ятабыз дип әйттем. Инде бүгенге көндә 260 урынга исәпләнгән шәһәребезнең Южный бистәсе, Көньяк бистәсендә проект ясау эшләре башланды. Бу объект быелгысы елда планга керде. Һәм дә без моны быел төзеп бетерергә дигән исәптә торабыз. Менә шушы балалар бакчасы төзелеп бетә икән, безнең чиратта торучы балалар калмаячак. Балалар бакчасына чиратта торучы балалар калмаячак. Инде спорт корылмалары буенча беләсез, шәһәребездә зур спорт комплексы сафка басты. Анда бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Анда хәтта футбол уйнарга да мөмкин. Бу әйтәбез инде многофункциональный. Монда волейболда, баскетболда, футболда, көрәштә, нинди спорт төре бар. 2 бассейны бар, белгәнегезчә, уллар өчен һәм балалар өчен. Bütün şartları tudurulgan, bütün mümkünlikleri buldurulgan. Менә шундый әйтергә кирәк, спорт корылмасы сафка басты һәм бу безнең bütün ихтияҗыбызны тәэмин итә. Бүгенге көндә бу сарайның нигезләре салынып бетте. Бу 2014 елда сафка басар дигән өметтә торабыз. Бу безнең планда. Һәм башка бик күп эшләр алып барыла. Санап китсәң алар бик күп. Менә нигездә иң зурлары мин санап киткәнчә. Алмаз Аминович, менә халкыбызның тормыш шартларын яхшырту һәм инде һәркемгә дә үз эшләгән өлкәдә уңышка ирешү мөмкинчелеген тудыру өчен бүгенге көндә районыбызда нәрсәләр эшләнә? Монда инде минем аңлавымча сез урта һәм кече эшмәкәрлек мәсьәләләренә миңа аңлатма биреп китәргә кирәк дип саныйм мин. Чыннан да соңгы елларда менә бу эшмәкәрлеккә зур игътибар бирелә башлады. Дәүләт грантлар булдырды, субсидиялар бирә, банклар льготный кредитлар бирә. Һәм бу киң колач алды. Хәзер инде сәүдә белгәнегезчә тулысынча дәүләт карамагында түгел. Анда бары тик кече эшмәкәрлек кысаларында гына алып барыла сәүдә эшләре. Алай гына да түгел, кече эшмәкәрлек хәзер производство, җитештерү тармагына да кирип бара. Әйтик бу гаилә фирмалары дисеңме? Әйтик бу төзелеш материаллары җитештерү дисеңме? Төзелеш эшләре башкару дисеңме? Тирә-юньле матурлау, благоустройство эшләре дисеңме? Әйтик яшел чәчелек дисеңме? Или кыр эшләре дисеңме? Менә соңгы вакытта бу киң колач алып бар. Киң колач ия. Һәм шулай булырга да тиеш. Җире булган кеше бер кайчан да эшсез була алмый, авыр җирендә. Җирең булды, син ул җирдә яшелчә үстерә аласың, бәрәңге үстерә аласың, иген иге аласың. Инде шушы шимал булган икән, бу шималны син алып чыгып сата аласың, яисә эшкәрт аласың, яисә мал асрый аласың. Булар берсенә берсе бик бәйле. Районыбызда 1200-гә якын менә шушындый кече эшмәкәрлек, гомумән эшмәкәрлек белән шөгыльләнүче кеше исәпләнә. Әле моның саны тагы да артачак. Район тарафыннан да, администрация тарафыннан, республикабыз тарафыннан да моңа әйткәнемчә игътибар бирелә. Аларга бары тик ярдәм итү һәм бу эшчәнлекне киңрәк җәелдерү күздә тотыла киләчәктә дә. Biz инде авыл хуҗалыгы районы дибез аршаны. Безнең авыл хуҗалыгы районы булуына карамастан төзелеш эшләре бик көчле темплар белән бара. Хәзер көндә әйтсәк төзелеш бумы. Безнең төзелеш бара
алга таба да менә яңа программалар эшли, менә авария хәлендәге йортлардан күчү, менә шушы мәсьәләләргә тукталып китсәгез икән. Менә әйтәләр бит халыкта, төзелмәгән кешенең киләчәге юк дип. Ул һичшиксез шулай. Республикабыз җитәкчелеге бу мәсьәләгә бик зур игътибар бирә. Бигрәк тә менә бу торак төзелешенә. Гомумән бөтен эшләргә. Торак төзелешенә килгәндә мин бик шатланып йөрим. Менә биек җиңүнең 70 елы якынлаша. 70 бит. Менә белгәнегезчә биек җиңүнең 70 елы якынлаша. Мин бик шат. Biz тулысынча дип әйтерлек үзебезнең ветераннарыбызны, яисә тол апаларыбызны, әниләребезне, әбиләребезне фатир белән тәэмин итә алдык. Бик рәхмәтле җитәкчелеккә, Рәсәй җитәкчелегенә, республика җитәкчелегенә. Соң булса да оң булсын дип бу мәсьәләне хәл иттеләр. Менә бу бик шатлыклы, бик куанычлы. Бу аларга дәүләтебезнең соңгы бүләге шикелле мин кабул итәм. Районыбызда 700-дән артык менә шушы категория гражданнар фатирлы була алдылар. Безнең алар өчен һәр борчыласыбыз юк. Барлык шартлары тудырылган. Җылы суы, салкын суы, канализациясе һәм дә инде әйткәнебезчә автономный 2 контурлы казаннар куелган фатирларда буларга яшәү мөмкинлеге тудырылды. Бу бик зур бүләк һәм алар өчен бәхет, безнең өчен шатлык. Менә монысын әйтеп китәргә кирәк әле. 700-дән артык. 712-гә җитте бу хәзер. Нигездә без бу категория гражданнарга үзебез төзеп бирдек. Арча кирпиченнән, Арча үзәгендә, үзәк урамнарда аларга уңайлы, җайлы булсын иттереп бу шулай эшләнде. Сез аны күреп карап йөрисез. Моны килгән кунаклар да моңа бик игътибарны юнәлтәләр. Менә бу без бу мәсьәләдә бик дөрес эшләдек дип саныйм. Аннан соң социаль ипотека мәсьәләсендә бик менә мин инде саннарны әйтеп киттем, 54 дип. Бу бик зур сан, 154. Бу дәүләтнең менә халкыбыз турында кайгыртуы. Һәм гражданнарның шушы программадан файдалана алуы ул бик файдалы әйбер. Бүгенге көндә безнең 180-ннан артык кеше чиратта тора. Дәүләтебез, республика җитәкчелеге менә бу гражданнарны 3 ел эчендә аларны фатирлы итүгә мөмкинлек тудыра. 3 ел эчендә алар фатир алалар. Һәм бу алалар чын мәгънәсендә әле 3 ел узып та җитми. Сез аны күреп йөрисез. Бу мәсьәлә буенча халыктан бернинди зар илендә канәгатьсезлек килгәне юк. Бу безнең районның сайтында бар. Кварталга бер тапкыр сез моны прессада чыгып бара. Кем нинди чиратта тора, кемнең рейтингысы ничек, ыгы-зыгы юк, тулысынча әйтәләр прозрачно. И гомумән безнең нинди программа бар, республикадан нинди программа эшли, гомумән районыбызның сайтында һәм дә прессада, телевидение, газета, радио да булар ачык чагылышта бар. Бу халык өчен дә уңайлы, безнең өчен дә җайлы. Аннан мин сезгә инде теге күп катлы йортлар турында әйтеп киттем. 85-нче елга төзелгән, менә 14-нче елда алар инде төзекләндереп бетерәчәкләр. Инде менә бу күп катлы йортлар тирәсендәге майданчыкларны тәртипкә китерү буенча да бит инде бик күп эшләр эшләдек. Иске сарайлар анда пожар куркынычсызлыгы кагыйдәләренә туры килми торган, экология кагыйдәләргә туры килми торган мәсьәләләр булар тулысынча хәл ителде. Хәзер аларда ул майданчыкларда бу майданчыкларны тагы да моторлау, тәртипкә китерү өстендә эш алып барабыз. Уенчыклар ясау, майданчыклар уйный торган һәм башка ял итә торган урыннар булдыру. Аларны сез күреп йөрисез. Алар
ел сайын план кабул итәбез дә, шуны булдыру өстендә эшлибез инде без. Ул киләчәктә дә шулай булачак. Ә менә сорау, менә бу аварийный жилье, тузган иске йортларны сүтеп һәм алар урынына яисә башка җирдә йортлар салу буенча безнең тулы список булдырылды, документация ясалды. Булар ясалып Мәскәүгә китте. Хәзер республика буенча план кабул ителде. Булар киләсе якын 3 елда бу мәсьәлә тулысынча белән хәл ителә дигән өметтә торабыз. Моның буенча республикада эш башланды. Безгә дә менә 14 елга чыгуга инде программа җиткереләчәк. Суммарны программа ничә сум күләмендә булар бу эш башкарылырга тиеш. Һәм менә ликвидация ветхого жилья дигән программа бар иде бит әле. Нак шул программа формасында без өметләнәбез. Менә бу җимерләргә әзер тузган торакларны юк итү, аларына яңаны булдыру, төзү буенча программада нак шул рәвешле алып барылыр дигән без өметтә торабыз һәм шуның буенча системалы максатчан эш алып барабыз. Хөрмәтле Алмаз, белгәнебезчә, Россиядә, Татарстанда зур күләмдә хәзер коррупциягә каршы көрәш бара. Мин уйлыйм, бу көрәш ниндидер бер акция гына түгел, ил җитәкчелегенең уйланган, төптән уйланган тотрыклы сәясәте дип. Менә безнең районда бу юнәлештә нинди эшләр башкарыла, нинди мөмкинлекләр бар? Рәхмәт сорагыз өчен, бу бик актуаль мәсьәлә инде белгәнегезчә. Моның буенча Россиядә, нәкъ әйткәнегезчә, Татарстанда, шулай ук районда бу мәсьәләдә максатчан эш алып барыла. Иң беренче булдырылды программа коррупциягә каршы көрәш буенча. Бу программа кысаларында төрле чаралар каралган. Һәм ул чараларның үтәлүе ныклы контрольдә тора. Ай сайын шушы чараларның үтәлеше буенча безнең утырыш уздырыла. Бу инде масса күләм мәгълүмат чаралары катнашында җәмәгать эшлеклеләре, прокуратура работниклары, башка органнар катнашында бу җыелышлар уза һәм мәсьәләләр ачыклана, шишелеш чаралары күрелә. Соңгы елларда менә бу яңа төрле инновационный технологияләр керү, әйтгәндә компьютерлар дисеңме, яннан соң масса күләм мәгълүмат чараларының бу эштә актив катнашуы, шактый гына менә бу коррупциягә каршы көрәш чын мәгънәсендә тормышка аша башлады дип әйтәсе килә. Монда халык коррупциягә каршы көрәш иң беренче менә халык белән якын килү, халыкка якын килү, халыкның булган сорауларын урында хәл итү, ачыклык кертү, аларның мәсьәләләрен хәл итәргә җайлы шартлар тудыру, туган сорауларга вакытында җавап бирү, менә бигрәк тә халык белән тыгыз элемтәдә булу, аңлашылмаучанлык тудырмау, менә бик зур роль уйный. Шуннан да бу киң колач алды, бу инде үз көчендә. Мин уйлыйм, бу көрәш дәвам итәр һәм үзенең күпмедер күләмдә, мин әйтмим, 100% белән ниндидер монда бу мәсьәлә хәл ителер дип. Күпмедер күләмдә бу мәсьәлә шишелеш табыр дигән мин өметтә торам. Һәм шуның буенча без максатчан эш алып барырга тиешбез дә һәм алып барачакбыз да. Алмаз Амиш, менә киләчәктә дә районыбызның уңышлы үсеше өчен тагын нинди юнәлешләргә әһәмият бирергә кирәк дип уйлыйсыз? Район ул тере организм. Аның бөтен өлкәсе дә әһәмиятле. Шуның өчен без бөтен өлкәгә дә әһәмият бирәчәкбез. Бөтен өлкәне дә игътибарда тотып, аның үсешен тәэмин итү буенча бөтен чараларны да күрәчәкбез. Бигрәк тә безгә авыл хуҗалыгы буларак
авыл хуҗалыгы мәсьәләләренә игътибарны тагы да катырак юнәлтергә кирәк. Чөнки безнең авыл хуҗалыгының үсеше районыбызның экономикасына бик нык тәэсир итә. Әйтик, күп продукция җитештерәбез икән, районыбыз халкы күбрәк хезмәт хакы ала. Күбрәк хезмәт хакы ала икән, районыбызга күбрәк налог керә, салымнар керә. Күп салым керә икән, без күбрәк эш башкара алабыз. Менә бит ничек бәйле ул. Инде авыл хуҗалыгы үсештә икән, башка тармакларның да эшчәнлеге артачак. Авыл хуҗалыгы әйбәт эшли икән, нефтебаза күбрәк ягулык сатачак. Авыл хуҗалыгы әйбәт эшли икән, элеватор күбрәк ашлык кабул итәчәк һәм эшкәртәчәк. Авыл хуҗалыгы яхшырак эшли икән, транспортка йөк ташырга күбрәк эш булачак. Менә шулай итеп ул берсенә берсе бик нык бәйле. Ә булай гомумән алганда, бөтен тармакның да эшчәнлеген игътибарда тотып, бөтенесенең дә эшчәнлеген яхшырту өстендә эш алып бару безнең төп бурыч. Инде төп бурыч безнең халкыбызның тормыш көнкүреш шартларын тагы да яхшырту, тагы да үстерү, тагы да җиңеләйтү. Менә безнең төп максатыбыз шул. Инде очрашудан файдаланып, барыгызны да якынлашып килүче 2014 ел белән чын күңелдән тәбрик итәм. Бик зур эшләр башкарасыз. Халкыбызны мәгълүматлы итүдә, халкыбызны теге шатландырып, яшәтүдә, телебезне, әдәбиятыбызны, мәдәниятыбызны үстерүдә сезнең ролегез бик зур. Ат елында ат шикелле армый-талмый эшләргә насип булсын. Эшләребез уң булсын, тормышларыбыз мул булсын. Һәрбер туар көн безгә бары тик якты булып тусын. Саулыкта, сәламәтлектә, уңышларга ирешеп, шатлыкларга төренеп, матур итеп яшәргә, эшләргә гомер итәргә. Орнашбаш авылында яшәүче Хакимова Хәдичә әбинең гомер бәйрәмендә үз хәбәрчеләребез дә булды. Орнашбаш авылында гомер кичерүче Хәдичә Хәкимовага 100 яшь туласын ишеткәч, безнең иҗат төркеме дә юбилеясын котларга, шул якларга юл тотты. Орнашбашның иң матур урамында яши дисәң дә, ярый Хәдичә әбине. Өй каршында гына елга яры буйлап тезелеп үскән өянкеләр әбине генә түгел, безне дә илһамландырып, аның бала чагына, яшьлегенә алып китте. Әнә шулай бер гасырлык гомер йомгага әкренләп сүтелә барды. Әле Хәдичә әбигә 100 яшьне биреп тә булмый. Излекле, матур итеп сөйләшә, истәлекләрен, вакыт агышын даталары белән әйтә. Үзен искә алып, котларга килгәннәренә күңеле булып, рәхмәт хисләрен белдерә. Орча халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Әхлиев Илдус Кыддус улы Хәдичә әбине котлап, изге теләкләрен җиткерде. Хәлне белергә килдек, сезне туган көн белән котларга. Рәхмәт. Исән сау килдегезме? Менә сез бик зур тормыш юлы үткән кеше бит инде, бик зур авырлыклар күргәнсез инде. Аллага шөкер. Менә бусы президентыбыз Путиннан җибәрелгән котлау открыткасы сезгә. Рәхмәт инде җаным. Бусы президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миннехановтан. Барсыдан иникләре. Ишендә бик матур сүзләр язылган, татарча әйтеп. Ансын бик матур итеп, менә монысын ачык әле. Кара утыралар бит алар. Менә ишендә бик матур шундый. Хәдичә, салам алейкум, хәлләрем бар. Менә шундый бик матур открытка. Котлаулар дәвам итте. Авыл җирлеге башлыгы Хакимҗанов Әхкәм Габделфәрд улы да үзенең изге теләкләрен җиткереп, Хәдичә әбине сөендерде. Хәдичә апай, кечкенә генә бүләк, дәү итеп ала күр. Бик йомшак мендәр сиңа, менә шуңа башларны куеп, ял иттереп ятырга язсын. Озак гомерләр яшәргә язсын. Әле безне бик озак куандырга язсын сиңа, менә булары күчтәнешләр. Балаларның, оныкларның, оныкчыкларның кадерлесе булып, кирәкле кеше булып,
Узын узак авырмыйча яшәргә сезгә. Хәдичәгә кадәр гаиләдә 5 бала туа. Туалар, ләкин кыска гомерле булалар. 6нчыга Хәдичә дөньяга килә. Кызына гомер теләп, әнисе еш кына кызы буе сөлгене садака итеп бирә. Теләкләр кабул була. Хәдичә туганнары өчен бирелгән гомерне дә яши. Кызына гомер тели әнисе. Тик үзе 15 яшьлек кызын ятим итеп вафат була. Сабый чактан эшкә өйрәнеп үскән кыз кайгыларын хезмәт белән баса. Инесен дә кактырмый, суктырмый ул. İki bala kovganбыз. Әни минем яшьтән үлеп китте. Әни 40 yaşında öldü bizim yani. Менә мин әнидән калдым. Әтием иленде. Менә үгәйне белән тордым. Кияүгә барганда колхозга кергән вакытта бардым тормышка. Менә шул колхозда кичинчә эшләгән инде. Яшәгән шунда. Баласын да үстергән, караган. Әни дип әйткәнгә әү дип әйтмәгәненә читем булды. Бик сирәк кенә дәште. Улгайган корт кыз булган бу. Менә шул баласыга күрмәгән дигәндәй, безнең җитүләрне белмәгәндер инде. Шундый булды инде әни. Әти өйләнде. Үзем анда яшьтән генә тормышка чыгып киттем. Алучы барында унысын үстерә алдым, берсен үстерә алмадым. Берсен җылава, әллә орта булды шунда. 48 көнлек булгасыннан берсе билде. Унысын үстердем инде. Үстердем дип инде юртагын жер, менә юрт баламны җиргә салдым. Бүгенге көнне 9 балам бар әле. Уңган, шибәр, җитез була Хәдичә. Егетләр дә күзәтә башлый үзен. Авылның булган егете Габделбарый 18 яше тулар-тулмас ук кызны ярешеп тә куя. Кайнана, кайнаталарым бик яхшы кешеләр. Габделбарыем да тәртипле, акыл иясе иде ди Хәдичә әби. Ирен сугышка озатканда 3 баласын кычаклап кала ул. 3 балам калгандыр минем анда. Берсе билдиң да Кесе. Хәрига бар инде. Миннегел туып кына калды. Иптәшем 37 микән, 38 еллар микән үрнәккә барып укыды тушы Орнаш башыннан 4 кеше. Менә шул үрнәккә барып укыды да Казан юл өстендәге Чүрилегә барып тракторга кереп эшләде. Безнең колхоз машина да кертмәде, трактор да кертмәде авылга. Менә шундан эшләгәч, ул тракторист булгасыннан аны авыл халкы машиналар алып башлык суктыра башлагач, яңа елга хәтта сугышка җибәрмәделәр. Чүрилегә җанында эшләп бик күп икмәк алып кайтып, сугыш вакытларында эшләп күрмәдем. Хәергә килгән кешеләр дә, тимреп килгән кешеләрне дә буш чыгарган күп тимин. Яңа елга хәтле эшләрдә ашлык сугып бетергәчне алып та киттеләр. Иптәшемне бәреп тә чыктылар. 7 ай Уфа больницасында жатты. Гомер буе бер аягы бүгенмәде, таяк белән яшәде шуннан калган гомерен. Алмадым, сарык та карамадым, фирма тирәсенә бармадым. Булайгы эшне нинди эш булса да эшләдем. Печәнне дә саптым, гырагын да урдым, тигәнен дә куйдык. Аллаһта ат кеше юк, халык буласы кеше белән эшләдек Аллаһта. Кайнатам бик әйбәт булдылар, балаларым да караштылар. Безгә ничек көн хезмәтен эшләргә куштылар, чыкмыйча булмый. Кайнанам карады, башка чыктык. Яшьтән генә әтекейне кулак дип 31 елларны микән, 30 елларны алып киттеләр дә тегермән тоткан дип, безнең әтекей тотмаган ул тегермәнне икенче туганга булган. Ул кайтты да безнең тегермәнне башка да чыгарып куйдылар шунда, шулай итеп аерым яшәдем. Кайнаналарыма якын булдым, әйбәт булдым. Рәхмәт. Гомер буенча әнкәйгә әйбәт булды. Кайнанамны артыган көндә дә 9 ел сукыр булып утырды кайнанам, безнең карадым, Аллаһка шөкер. Шулай да язмыш аңа
гел уңай килеп тора. Нык яраланган Габделбария исән имин кайтып төшә. 53 ел тату гомер итеп, тагын 8 балага гомер бирәләр алар. Балаларының икесе сабый чакта ук вафат була, ә 9-ы сау-сәламәт үсеп, гаилә корып, тормышта туры, матур юлдан китәләр. Бүген әби балаларына, оныкларына, ыныкчыкларына сөенеп яши. Тормышта яшәмим, менә бу кызымның малае машина таптап үтерде дә. Бу бала ялгыз калгач, шуңа менгән идем, менә монда 8 ел була бугай инде. Булды машина. Яши башлаганым. Төп җирдә булым килинем бар, булым билинде. Иш малае бар, яллар шуланда яшәп яталар инде алар. Хәдичә апа, булай колакларың ишетә, күзләрең күрәмәсең? Күрәм. Kulağım işiten benim başımın ağrı yok. Başta var. Benim İran'da gittiğim işitme. Allah'a şükür. Gayr izgir şekerler subhanallah isteriste bir de hükümetimiz akşa verip tura Allah'a şükür. Kibitke koyup durabız, pişirip durabız. Tamak tutup istevitin keyfim görüyor Allah'a şükür. Falan yerim avursadım zorlana duran işim yok. Şu kortluk kildiğindir. Bunun kitaplarını okuyayım, gazetini okuyalmayayım hazır. Çünkü evvelce kitaplarını okuyalamadı. Bir çıkan kişi yok. Eşek çiçekip kıskırgan kişi yok. Hayvan arası yok, hayvan parası yok. İşliklerde kilesi yok, balaga parası yok. Bir şey yok. Allah'a şükür. Aşımızda oturabız. Mena şu. Ortayan kırımda bir rahat yaşayayım. Allah'a tuşu alama sabırlık bizimde. Tuşu balam kullarına giderken nasip ettim. Balalarım alıp giderler ya, ben varmıyım. Benim bundağı iyimde, bütün yerimde bir heybet sumak bir açık bir yergede. Bundağı tırmış şekilde tügül, bütün üstünde tırmış ikinci tüslü. 37 yaşımda bir күзім ауыртып, күрмәс булды ди Хәдичә әби. Башта дару салдым, бик каты эшитә башлагач, туктадым ди ул. Хәзер булса, табибларга йөреп, бәлки, күзе дә ачылган булыр иде. Ә элек кем йөрткән инде аны табибка? Ләкин зарланмый ул. Миңа Ходай ике күз яктылыгын биргән ди. Шулайдыр, гомере буе тиккән, бәйләгән ул. Хәзер дә күзлексез укый, телевизор карый, Qur'an сүрәләрен укый. Хәдичә әби башта улы һәм килене белән яшәгән 8 ел элек улы фаҗигале рәвештә вафат булган Мөнирәсенә иптәш булырмын дип хәзер кызы янына килгән. Tanıgan kişilerin yok mu? Bağal marşitlerim min var. Ben indi batı fata var iken. Yeşu. Ne okursun hadi biz gitkeş. Men şunu okuyalmayayım şu. Aa sen okuyup Yine okuyup bireyine. Şimdi yelen öttük. Hazır beni bir kaya da jibermeyi. İyi. Yani bile rahat indi. Yani kişinin isen buluğu indi ayağına çıkıp gitsen Özü de. kuvanış indi, özü kuvanış. Bütünüsü şaltıratıp turalar, apaylarda, inim var indi bir inim. Mamadışta, ol da şaltıratıp, eli telefon tübünden yani gitkeni de yok. Mine bütünüsü kıtlap, nitip turalar, Allah'a şükür. Bütünüsü koytalar, giyteler. Şuşan elimizde ötkazabız indi, iyi Allah verse. Biz indi kup, barsında jiysan yüzge jiyte indi. Yüzük kilmeseler. Onun jiraktağıları koyta almay, bir apay bizin Rostof'ta, ol jeykini koytup gitkeni, tağıt neyde var. Kil alganları sıyabız, şiratlap bulsa da oturabız, Allah verse köngül keng bulsun. İyi Allah. Indi tuğan günü bile katlayıp, isen sağ yaşarga, kalgan ömürün Allah verse, avurtmaysa, sırhamaysa. Tazalık, tanışlık bilen birge yaşarga bulsun. Kuanıp, yaşnap Allah verse. Balalarının selametligin körüp, mine ol bek zor bəxit bitindi, yani. Bek köp kişiler indi kişkineden yani dip eytep yaşay almay. Bizge bek eybet, bek rahat bulgan indi Allah'a şükür. Biz anı indi ona bitirmegen biz elegirek. Şulay tiyiş dip bilingen. Allah'a şükür, Allah'a şükür. Aninin isen buluğu. Bütünü bizge de bütün nelerin okuy, dağaların okuy, Garipçe'de okuy bile ol. Gittim pasport alğaç Arçağa türlü yerlerde işledim. Jingel işte tugul indi türlüsünde işledim. Bir orunda bir güzel işledim. Eni yanına joy kelgen sayın koytam. Avtobus yürüp turganda ratlasına 2'de koytadırayım. Hazır maşina balalar kiyevler koysa alıp koysa şunda koytam. Mene kişe bir koyttum, bugün bir koyttum. Koytup turabız mengene tugul.
Мамадышта энем бар, алар да кайтып тора. Айга 2дә кайталар. Туганнар бөтенебез җыелабыз. Монда инде үзебез төсле безнең апаның балалары, малайлары, киленнәре кайтса да, безгә якты шырай һаманда, истәл тулы ризык Аллага шөкер. Әни бик кадердә яши. Бөтенебезне ярата, без дә бөтенебездә яратабыз әнине. Менә инде бөтенебез җыелырга торабыз. 70-80 кеше булабыз, Алла бирсә, сыябыз. 2 малайы, 2 килене кайта. Рәхмәт киленнәргә. Әби нәрсәң бар җуабыз, әби нәрсә кирәк дип торалар. Икесе дә рәхмәт. Мактап әйтүем түгел, дөресе шулай. Яшәгәч без әнидән башка яшәүне күз алдына китермибез. 100 яшь дигәч 100 яшь инде ул. Ну без 100 яшьлек кешене карт дип санамыйбыз. Ул без кичкенәдән шу безнең белән яшәгән, без аның артыннан барып картайган. Юк, әнине карт дип санамыйбыз. Әни китеп барса да без ничек яшәйтем, нәрсә дип кайтасы була икән авылга дигән мәгънәдә менә. Без аны картка санамыйбыз әле. Аллага шөкер, аңында, акылында. Бу җирдәге балалар кайтса да әле берәм дәваби дип килеп кочаклап торалар, аны безнекеләр кайтса да. Бүгенге олы юбилей белән шын күңелдән котлыйм әнисине. Сау сәламәт бул, һаманда шулай, сау сәламәт, тигез матур яшә, авыртма. Котлы булсын әни туган көнең, гөлләреңгә юлларыңга гөлләр сибелсен. Киләчәкнең һәр мизгеле сиңа куаныч, бәхет, шатлыклар гына китерсен. Сау сәламәт бул, матур яшә. Беләгән теләкләрегез кабул булса, Амин. бергә яшәргә насыйп итсен. Гомер буе күрше булып яшәдек. Хәдичә апа шат күңелле, уенчан, шаян кеше ул. Аның озын гомерле булуына әнә шул шаянлыгы сәбәпче ди авылның имамы Мөнир хәзрәт. Алардан соң Хәдичә апайны инде мин соңрак кына белә башладым. Мин 41-нче елгы, ул инде тормышка чыккан, тормыш кешесе. Бәрабәр шунда аралашып, без инде аның кызлары белән бергә укыдык. Менә Миннегөл дигән кызы белән бер класста укып гомер иттек. Шуннан бирле алар белән таныш, аларны белеп, күреп яшәдек. Ничек семьяларын, балаларын аралашып бергә яшәдек. Кай вакыт тора торгач тагын кудагый да булып киттек. Хатыным ягыннан менә шулай итеп озак яшәдек. Хәдичә апайның әле бүгенге көнне хәтере бик әйбәт, күңеле башы сау. Менә ул безнең өчен зур бәхет булып тора. Чөнки авылның тарихы, үткәне biz инде күп әйберләрне белмибез. Бигрәк тә колхоз башланган чорларны, ул периодларны без әле бик әз генә беләбез. Чөнки без 40-нчы елгы сугыш балалары. Андагы булганны тарихка кертеп калдырасы килә, беләсе килә, ишетәсе килә. Шул күп сораулар туа. Biz инде жүгереп Хәдичә апай җанына, аннан соң Әминә апай җанына, менә 100 яшәр карчыклар шулар җанына барабыз инде, аларны башына әйләндерәбез. Бу ничек. Мәчетебез тарафыннан, авыл картлары тарафыннан сиңа инде калган гомереңне бәхетле, шатлыклы, куанычлы, Аллаһ Тәгаләнең бәрәкәтендә яшәп, Аллаһ Тәгаләнең җәннәтләрендә очрашырга насыйп булса иде дигән теләк белән калабыз. Рәхмәт. Әби үзе гомеренең озын булуын Аллаһы Тәгалә рәхмәте ди. Гел хәрәкәттә мин дип тә куя. Әле дә ишек алларына чыгам, матур дөньяга сокланам ди. Балаларына, күршеләренә үрнәк булып, игелекле гамәлләр кылып яшәгәнгә, матурлыкны күрә белгәнгә, кадер-хөрмәттә яшәгәнгә озын гомерле ул. Бер гасырлык гомере изгелегенә күрә бүләк. Аллаһы Тәгаләнең бүләге. Аклы күлмәк кигән ирем, аның итәге тузган. Миннән җырыл сорамагыз, җырлар вакытымызга. Менә бит. Аклы күлмәк алган ирем, итәге киң сиңгитар. Сезгә җырлап күрсәтәсе, минем бер матур җырым бар. Иртә торып тышка сыксам, кышлар сайрый бакчада. Нишләп алып булмый икән яшь гомерне акчага? Резида Гарифуллина, Эльвир Тимашев, Раушан Нәбиуллин. Сау булыгыз, исән-имин булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, агым тапшыруның бүгенге чыгарылышы тәмам. Ә мин Гөлнара Ситикова бүгенге сыны белән сау булышам. Илесатына кадәр.